Атлар җиктем мин чанасыз, чыгып киттем чарасыз. Күрер күзгә зур да түгел, чибәрлеккә чамасыз. Алма берлә, алма берлә, алма чәчәге төрле. Башкаларга күз дә салмыйм сине күргәннән бирле. Шат Мөхәммәтҗан, исәнмесез, дуслар! Барыгызга да сәламнәр! Якынлашып килүче яңа ел бәйрәмнәре белән! Искитмәле уникаль чыгарылыш Шалт Кыш бабай җанда сезне күрүебезгә шат. Әйдәгез әле куллар чабыйк. Куллар гына безнең, бокалларыбыз гына юк. Бокалларыбызда су да юк. Яңа елда алай килешмәс, әйме? Әйе. Яңа елны буш бокал, буш куллар белән каршы алу дөрес булмас һәм инде әлбәттә, әлбәттә без инде аны шәрәпләр белән тутыру да дөрес булмас. Юк инде әлбәттә, без андыйлардан түгел бит. Куллар гына безнең, бокалларыбыз гына юк. Кара әле, без дә башлыйкмы соң әллә миңнур? Яңа елны буш Соң бокал, буш башлыйк. алу дөрес булмас. Бар бит ул. Карагыз әле. Кул чабыгыз, дуслар. Әлбәттә, әлбәттә без инде аны шәрәпләр белән тутыру да дөрес булмас. Ник шуның белән генәмени? Әйе, шушы. Әнә телевизорда да шул гөмбә суын эчәләр бит. Ярый, юк. Яңа еллар белән! Аны көтә зур сәхнә һәм сафи дутлар чыга кыска күлмәктән. Мырларга җырларын иҗаты чыганагы. Зур корсаклы абый, әйдә оялма эшләп кыз. Син бит йолдыз, бу татар эстрадасы. Күр, әзрәк җитми тозы. Замананың мескен баласын, моңлы көйләр борчымасын. Башландым әле. Яңа еллар белән сезне. Яңа еллар белән дә. Ничә яңа ел килә соң ул сезгә? Еллар. Кая йөрдең син? Сыер саудым. Яңа елда да сыер савып йөрмәсәң инде. Сыерның яңа елы юк бит аны. Ник әнә Рамилә яңа ел итеп сыерына мандарин ашаткан бит әле. Мандаринны катык ашар инде алайса, катыгы мандарины буй була ди аннан соң. Бу татар эстрадасы. Апа, монда шундый кызык. Замананың мескен баласын, моңлы көйләр борчымасын. Аны көтә зур сәхнә, фатир Казанда ярты еллап түз генә бирерләр ат казанган исемен. Этләр дә белә, что син в общем-то оялма эшлә кыз. Бу күрше Кирамның айгыры түгелме соң? Бу айгыр Шәйхразиев. Эх, да, брат. Жизнь, она как зебра, одна полоса черная, одна полоса белая. Син бит йолдыз, татар эстрадасы. Апа, монда шундый кызык. Замананың мескен баласын, моңлы көйләр борчымасын. Хыяллар чынга аша, алдында меңләгән күз. Радиода, ТВда, сәхнәдә сыйфатлы плюс. Шундый гади көйләр түгелә җыйнак күкрәгенә. Әйдә, оялма кыз. Син бит Ләйлә. Ләйлә Лерон, Ләйлә Лерон. Та-та-та-та-ба-ба. Шул. Шул. Сөйлә әле, менә 23 ел узып китте. Әйе. Узып китеп бара. Сөйлә, нәрсә булды, нинди яңалыклар? Нәрсә булды? 23 елда булды минем январь, февраль. Аннан соң китә минем сразу март нигәдер булды, мин аңламыйм, ни өчен. Ул ел саен шулай киләме ул? Әйе. Әйе. Гомумән алганда, бик күңелле булды. Мин хәзер теге татар эстрадасындагы артистлар кебек мин җырлар чыгардым, клиплар төшердем. Фитлар булды, фитлар. Фитлар булды һәм сәхнәләрдә җырлар җырладым. Бик акыллы, бик үземне бик матур тота торган егет дип әйтергә тиешмен, ләкин мин сиңа дип әйтмим. Бик күңелле узды, бик күңелле узды. Сәяхәтләр булды бугай синең бу елны? Сәяхәтләр булды бугай минем бу елны. Менә бит, бик яхшы. Сәхнәдә Илһам Шакиров стендап белән, прикинь! Әстәгъфирулла, әллә кайтканмы? Ничәнче елны төшергәннәр соң моны? Икенче яктан риэлторның файдасы бар ул ипотека алганда. Әйе, менә ипотекам бар. Аңлап киткән, аңлатып китәсем килә, менә кемнең бәләкәй вакытта теге магазинда чиратта калганы бар. Бармы? Әй, ә менә мин ипотека алганда, минем шул чиратым килеп җитте. Банкка бардым, риэлтор килеп җитешәлмәде, всё, мин килеп кердем, миннән дир документлар сора, справка куя, куя страховка дип мин утырам, мин всё, күздән яшьләр килә башлады. Ярый, риэлтор килеп керде дә, миңа конфетын биреп, тынычландырып инде ипотека алып чыгып киттек. Файдасы тиде. Һәм инде минем өйдә җәнлекләр бар. Җәнлекләр дим инде, минем балыкларым бар, аквариум. Аквариум бармы берәрсендә? Әй, ул вообще кайфовый, ул антистресс ул. Өйгә карап ятасың сине, шунда үз шулар белән бергә йөзеп йөргән кебек рәхәтләнәсең. Бер көн шулай карап ятам, берсе моның, ни инде, чё-то бик моңсу гына, аквариум төбендә йөри бу. Интернетка кереп киттем. Золотая рыбка пассивная дип яздым. У рыбы стресс, рыба в депрессии дигән. Мин әйтәм, синең нинди эшең бар, син депрессиядә. Һәм мин уйлап утырам, әйтәм, балык психологы бар микән ул? Мин моны күз алдына китердем, син банка белән алып барасың аны, либо теге зум аркылы, и теге утыртып куясың банканы, ул утыра. Балык. Бер моментта сиңа борылды. Син җүләр, что ли? Син мине йөз илле тәңкә сатып аласың, ике мең ярым түләдең дип синнән сорый инде. Бик зур рәхмәт. Кара әле, Илһам дустым. Сине бит инде әйтәләр, кызларны яратып йөрисең дип. Чынмы? Чын. Менә бит Илһам Шакиров та кызларны ярата башлады. Сезнең өчен башкарасы килә ретро җыр. Бераз хатирәләргә бирелеп алыйк. Ак чәчәкләр дип атала. Кыш булуга карамастан, җырлыйк әле ак чәчәкләр турында. Гөлдания кызым әллә ул? Нәң белән бергә укыдым. Лилия беләнме? Дивана, Гөлдания белән. Сормандамы? Ул бит Сорманныкы. Безнең авыл җитмеш өченче елга хәтле Сарман районында бит. чәчәкләр булу мөмкинме тагын? Синнән дә сылу чәчәкләр булу мөмкинме тагын? Дөрләсен хисләр, тәмле хуш исләр, җилдә уйнасын. Дөрләсен хисләр, тәмле хуш исләр, җилдә уйнасын. Безнең күңелләр сулган чәчәкләр кебек булмасын. Безнең күңелләр сулган чәчәкләр кебек булмасын. Бик зур рәхмәт, бәйрәм белән, дуслар! Яңа еллар килеп җитте. Синең ниндидер яңалыкларың бар бугай. Әйтергә әзерме син? Юк. Сөйлисеңме? Бу елга планнар зурдан. Зурдан. Ничәнче икәнен әйтеп тормыйм инде. Бармак белән генә күрсәтик. Без бик шат синең өчен. Чын Бик зур күңелдән. рәхмәт. Хатын-кызларча, менә мин синең өчен шатмын. Гомумән, мин һәрчак кешеләргә әйтәм, елмаеп, көлеп яшәгез дип. Һәм инде тормышыгызда бик күп, бик күп яхшы музыка булсын. Кәефләрегез күтәренке булсын. Елмаеп, көлеп яшәгез, дуслар. Плейлистларыгызга кушыгыз Лилия Хәйруллина җырларын һәм Әлбәттә. тыңлап йөрегез. Менә шундый теләкләр. Әлбәттә. Барысы да яхшы булсын. Яңа ел белән! Яңа ел белән! Килә сине кичләрен, кеше арасыннан сине күзлимен. Бергә булган сихри мизгелләрне искә алып сагынуларга түзмимен. Югалам Казан утларында мин, таба алмыйча синең сурәтеңне. Кайларга гына без ашыгабыз, хаталар ясап елыйбыз һәр төнне. Кояш нурлары иркәли җанны, назлы йөземне. Югалам Казан утларында, таба алмыйм сине. Yeah, бергә бәхетле булган урамнарда, югалам Казан утларында, таба алмыйм сине. Yeah, бергә бәхетле булган урамнарда. Югалам Казан утларында. Сез нәрсә, пультны югалттыгыз мәллә? Безнең диндә сабыр булырга диелгән бит. Түзәбез инде. Түзәбез инде. Бу кем? Энекәш. Синең энең жугый бит. Нәрсә алып килдең син, Рамилә? Мандарин катыгы. Ну, малай, җырлап җибәрдек. Как будто американский сериал башланды мени, малай. Что? Колледж, да, да, да. Кара әле чәчен исләгән аның. Гел карга ясы инде. Мунчадан былтыр мунчала югалган иде. Әллә шуны куеп чыккан инде табып. Теге шушпан дигәннәре шушыдыр инде. Ярый. Җәмәгать, хәзер чакырасы килә бирегә Чепчи Мишәр җегетен, Мишәр комигын бергәләшеп кайнар алкышлар белән ничек без матур иттереп каршы ала беләбез. Яр Чаллы егете Илнур Илялов. Хәерле кич, дуслар, исәннәрмесез? Минем исемем Илнур, мин Яңа елны яратмыйм, дуслар. Яңа елны вообще үлеп яратмыйм. Аңлатам, нигә, дуслар? Чөнки менә кечкенә чакта балалар бакчасына керәсең бит инде, Яңа ел, Кыш бабай чыга, дуслар. Көлеп кенә күрде. Мин Алсу апаның воспитательсының алтын коронкасын сразу күрдем, дуслар. Һәм дә инде менә иң мөһиме, дуслар, нигә мин Яңа елны яратмыйм? Чөнки мин Чаллыда, мин шәһәрнең уртасында яши идем. Ә шәһәр уртасында нәрсә? Ул булса да бит центральный елка бит инде, дуслар, ә бит. Һәм дә инде 23 декабрьдә центральный елканы кабызганда, безнең 11 подъездлы йортта ут сүнә иде, дуслар. Менә сез барыгыз да, әйме, барыгыз да мультик карыйсыз, әйме, Голубой огонек, ә мин менә тәрәзәгә шәм кырыенда утырам, менә шулай, дуслар. Ансы нәрсә ул, әйме? Коммунальщиклар бит молодецлар, алар такой, юк, без бу проблеманы бетерәбез. Һәм дә инде 24 числодан 11 подъезддан кабыза башлыйлар утны, дуслар. Ә мин беренче подъездда яшим. Аңласагыз, санасагыз, дуслар, вот как раз 4 гыйнварда мин яңа елны үткәрә башлыйм, чынын әйткәндә. Ансы нәрсә, ансы нәрсә, безнең әле өй кырыенда салют ата башладылар. Менә безнең өй алдында стройка, Харол торговый центр, бөтен җирдә кебек әйбәт. Һәм инде аннан салют ата башладылар. Ә ул салютка кадәр әниләр менә өр яңа пластиковый тәрәзәләр генә куйганнар. Менә бер заман сәгать 10-да салют бәрә башлады. Монда инде мин әнинең иң чиста, матур, саф татар матын ишетә башладым, дуслар. Күрсәтә дә алам. Авызыңны! И бу ярты сәгать, дуслар. Ярты сәгать туктамыйча. Иң, иң, дуслар, менә нәрсәсе, ул да бит инде менә без центрда яшәгәч, безгә бар менә туган тумачалар елкадан соң безгә керәләр иде. Менә чыршыдан соң барысы да безгә кереп тулалар иде менә. Все, утыра. Ә минем әтинең менә бер минусы бар иде, ул ике рюмкадан все сразу готов иде. Физкультурада кебек. Раз-два, закончили упражнение. Менә аның Менә аның шулай иде, менә шулай. Ну, һәм дә инде теге вакыт җитә бит, менә исегездәме юк, менә кечкенә чакта без әтиләр өчен теге телохранительләр идек. Теге әни не может, әйме, туктата алмый әтине, безне җибәрәләр әтиләр кырыена. Минемчә, бу UFC-да кебек иде, дуслар. Башта face to face башлана. Әтиң. Ә! Аннан инде, дуслар, мин чыгам. Әни мине чыгара. Минемчә, монда берәр минем дәдә, берәр абый кычкырырга может. Каршы алыгыз! 6 яшьлек, 115 сантиметрлы, әле генә имидән аерылган, астына симәгән Илнур Чебурашка громоотвод! Каршы алыгыз! Мин әкрен генә әти кырыена киләм, әти минем утыра миңа карап, face to face, әтинең хамам бит әле. Киләм дә әти кырыена, и әти резко мине болевойга ала да тезенә утыртып куя менә шулай. Һәм дә инде иң мощный фаталити колакка. Аерылмагыз, аерылмагыз. Монда әти җиңә башлый, әти җиңә башлый, ләкин өченче рюмка килеп чыга да, все, әти, ну, ава башлый. Но һәрбер UFC-да секундант бар, дуслар. Ул да булса кияү Фәрит абый. Ул ак тастымал ыргыта, все, тәнәфес башлана, чыгып китәләр бит инде. Мин монда көтеп басып торам әтине, икенче раундка. Икенче раундка көтеп торам. Бер заман, бер заман болар керәләр. Мин бит инде заряженный, кияү Фәрит абый күрә бит инде моны барысын да. Мин карады, ха, Илнур җиңә моны, гармон ала да, все, уйный башлый. Исегездә менә шулай бии бастырасың, дурак кебек ярты сәгать менә шулай. Все, һәм дә инде бу 2000 ел иде, дуслар, хәзер дә истә, телевизорны кабызып куйдык, монда Ельцин килеп чыкты, ул вакыттагы президент. Ул, я устал, я ухожу, диде. Һәм дә әти дүртенче рюмканы бәрде дә ауды шунда, дуслар. Бик зур рәхмәт сезне яңа еллар белән! Мин яңа елны яратмыйм, чыннан гына әйткәндә. Бирегез 5. Без табыштык. Калганнар барсы ярата. Чыннан да мени? Әйе. Чөнки алар бит магазинга кереп йомырканың бәясен күрмәгәннәр әле. Киләсе ел белән сезне. Килеп җитүче ел белән сезне. Дракон бит. Ә, драк. Бусы елан. Ут. Ә, Казан елы булып чыга бит икенче елы. Ә, Зилант елы. Зилант елы була бит инде, ә бит. Ничего себе, Зилант елы. Ничего себе. Күчеп киләсең инде монда. Күчеп килергә дисең? Әйе инде. Ну все, синең фатир бардыр бит. Ну, сине генә алыр идем. Йо, мин наоборот хатын белән балаларны җибәрмәкче идем. Зилант елына. Аңлашылды, нәрсә син йөрисең монда. Чөнки син балаларыңнан ял итәсең. Моны кая күрсәтәләр? Моны хатынга күрсәтергә ярамый точно. Хәерле кичләр тагын бер мәртәбә. Барыгызны да якынлашып килүче Яңа ел бәйрәмнәре белән котлап узасым килә. Барыгызга да исәнлек, саулык, иминлек телим. Һәм инде иң яраткан җырларымның берсен сезгә бүләк итеп китәсем килә. Авылым юллары дип атала. Фикрет, Фикрет, бар әле баздан компот алып менә әле. Эй, Ходаем. Кем инде телевизорга шушай киенеп килә, ә? Әйтәсең, бар бу шәһәрләр бигрәк киенә белми инде. Әстәгъфируллаһ. Шәһәрләр бигрәк киенә белми. Киләсе шаяртучыны чакырасы килә бирегә. Бераз гына үзенчәлекле кеше, бераз гына Сәеррәк кеше дип әйтсәм дә була торгандыр. Менә читтән генә карап торсаң, непонятно, то ли ул бик деловой кешеме, то ли ул маньякмы, ниндидер теге, нинди ниндидер укытучымы, кемме, бик аңлап җиткереп булмый. Үзе турында үзе сөйләр, таныштырыр үзе белән. Бик, бик кызыклы шәхес. Булат Маркс. Рәхим ит. Хәерле кичләр. Яратмыйм микрофонны стойкадан чыгарырга. Мин чыгарганда азапланып бетәм. Шуның аркасында ахрысы минем ике балам бар. Ярар, карагыз, баштан тиеп менә Шалт Мөхәммәтҗанда катнашу алдыннан миңа җитәкче Рамиль Агдеев килде, говорит, Булат, синең ниндиерәк юмор була ди, ниндиерәк, миңа абсурдный. Мин әйтәм, абсурдный татарча стендап. Говорит, Булат, ну слушай, татарча стендап болай да абсурд бит инде. Ну, әйтәм, ярар. Фаил Баязитов та менә тие тапшыру алдыннан, менә телесъемкалар алдыннан менә килде дә болай торып, Булат, кара, нормально? Менә болай торып алып барсам нормально ди. Мин әйтәм, ну, ну, Фаил, ошаса алып бар. Он говорит, ну чыннан, минем синең мнениең кирәк ди. Менә болай торып алсам, мин говорю, минем мнение кирәк булса, лучше киенеп чык дим. Хотя бы трусыңны ки. Ну, юк, шаяртам, теге Фаил яхшы егет, ул теге диндә намазлар укый. Чыннан гына әйткәндә, ул менә тапшыру алдыннан, телесъемкалар алдыннан 30 минут намаз укыды. Ул менә бу сәхнәдән сүгенсә дә, ул теге эшкергән сүгене була. Шул сүгене сез алып кайтып, әби белән бабайга, ну, бүләк итә аласыз. Мә, әби, тот. Бабай исерек кайтса, битенә сиптерерсең, ди. Нормальный. Рәхмәт. Ярар. Раз, миңа, ми, рәхмәт. Миңа 35 яшь. Ярар, үкенергә дигән мизгелләр юк. Әйтеп китәм, беренчедән, беренчедән мин мишәр. Ну, М. Мишәр. М. Миниханов. М. Мәхәббәт. Изге сүзләр генә, әйме? Икенчедән, мин милиция лицеен бетердем. Аннары мин Казанның культура институтын бетердем. Мин әле укыган вакытта Мунир Рахмаев шляпасы сикергән иде. Ну, видеоларын күрдегез инде. Һәм мин армиядә хезмәт иттем 3 ел спецназда. Мин ветеран боевых действий в Чечне. Ничего себе. Әйе. Йөзәр сум җыелсагыз, бөтен документларны күрсәтәм. Чөнки М, М, милиция лицее. Һәм еврей әзерәк. Һәм соңыннан инде мин өйләнгән, миндә хатыным бар, ике балам бар, миндә квартира, дача, машина һәм депрессия. Мин психологка йөрим. Ләкин менә сезгә мин теге җиңел сөйли әйтәм, менә мин психологка йөрим. Ну, миңа җиңел әйтергә. Ләкин менә гаиләне җыеп, бөтен әби, бабайларны, мин әйтәм, аны сөйл-, ну, атыйм теге сбор мстителей, вот. Аларга чыгып, менә әйтеп, мин психологка йөрим дисәм, ну, аны милләтне саткан сыман. Анда теге бабай болай торып борылып, әтигә, анарга мулла исем куштырды, мой. Чиганнармы? Кыен. Мин хәтерлим, 5 ел элек мин гаиләгә мин ачтым үземнең атеист булганны. Бөтенсе бөтенләй шокта иде. Әби торып сүгенә башланды. Бөтенсе тагын да шокта, чөнки әбинең кырыгы иде. Кем 100 сум банкоматта чыгарганы бар? Ну, бар бит инде бөтенесе. Сорау бер. Нигә банкомат саный? Ну, син басасың 100 сумга, ул Ну, көтеп утырасың, хотя бы битбокс җибәр дисең. Ну, син шулай дип уйлыйсың кебек. На самом деле уйлап басып торасың, шул санны, ә син хоть бы 200, хоть бы 200. Яңа ел өстәлендә нинди ризыкларны ашарга яратасың, кайсыларын куясың? Мин үзем теге яңа ПП, ПП-да мин. ПП салат, ПП Майонез. майонезсыз, ПП под шубой, ПП гына, бөтен шундый әйберләр генә. Димәк, диета тотасың? Әйе. Менә шундый матур булыр өчен диета тора кирәк, кызлар, беләсезме? Менә шулай ул. Димәк, нинди салат? Әйдә, рецептын эшләп җибәр әле бер салатның. Нәрсә, например, ПП али ни булсын, подшуба, балык, аннары ПП йогурт, греческий йогурт салабыз, аннары салабыз кишер, пешерелгән кишер, тагын йогурт греческий, күкәй, йомырка, греческий йогурт и Бу салатның чөгендер. Тәмле бу була. Салатның бәхете Тәмле була дип каламы инде соң? Тәмсез була инде ул. Әйтәм бит, нинди бәхете Аны калмый. мин генә ашыйм, аны беркем дә ашамый башка. Күптәнге бүләк иде, хәзер генә ачылды. Синең кулыңда тартма һәм уйларың буталды. Кайвакыт шулай була, әйе. Уеннан уймак чыга, әйе. Мәхәббәт тик вакытка, әйе. Һич тә буйсынырга теләми бер дә. Яшисең, сулыйсың, тирән сулыш алып. Дәшмисең, уйныйсың, сөюемнең көлеп. Ә бит син аңлыйсың, әйе, әйе, әйе. Сөюсез алмыйсың, яши алмыйсың. Йөрәк көтмәде. Әйе, әйе, әйе. Мәхәббәт җиңде. Әйе, әйе, әйе. Өстән язылган әсәр укыла хата белән. Таушалган кәгазь битләр нәкъ сине тасвир итә. Кайвакыт шулай була, әйе. Уеннан уймак чыга, әйе. Мәхәббәт тик вакытка, әйе. Һич тә буйсынырга теләми бер дә. Яшисең, сулыйсың, тирән сулыш алып. Дәшмисең, уйныйсың, сөюемнең көлеп. Ә бит син аңлыйсың, әйе, әйе, әйе. Сөюсез алмыйсың, яши алмыйсың. Яшисең, сулыйсың, тирән сулыш алып. Дәшмисең, уйныйсың, сөюемнең көлеп. Ә бит син аңлыйсың, әйе, әйе, әйе. Сөюсез алмыйсың, яши алмыйсың. Йөрәк көтмәде. Әйе, әйе, әйе. Мәхәббәт җиңде. Әйе, әйе, әйе. Әйе, әйе. Мәхәббәт җиңде. Әйе, әйе. Әйе, әйе, әйе. Әйе, әйе. Хәерле кичләр барчагызга да, сәлам. Бармы монда Әлмәттән кешеләр? Бармы әлмәтлеләр? Шәп. Мин үзем дә Әлмәт кызы, Әлмәттә үстем. Һәм кечкенә чакта ел саен Яңа елга әни мине кар бөртеге итеп киендерә иде. Гомумән шундый популяр костюм иде ул вакытта, балалар бакчасында башка кызларны да шулай киендерәләр иде. Ну, уңайлы бит. Ак күлмәк аласың да, мишуралар тагасың да, все, синең әзер костюм. Һәм инде тәрбияче апалар да безнең шундый костюмнан киләчәген белеп, утренникның программасын әзерлиләр иде. Анда һәрвакыт бар иде кар бөртекләре биюе, танец снежинок бар идеме сездә, кызлар? Танышмы? Һәм ул бию вакытында карыйсың бит инде башка кызларга, һәм сразу аңлашыла кемнең нинди гаиләдән икәнлеге. Анда кем гадирәк гаиләдән, аларның мишуралары теге пеләш, теге колючий проволока сыман менә мондый. Ә инде теге байрак гаиләләрдән кызларның теге Верка Сердючканыкы, Бразилия карнавалларындагы кебек. Әйе, менә нәкъ шундый. Син бүген кар бөртеге. Һәм бай гаиләдән. Һәм мин һәрвакыт көнләшә идем минем авылдагы туганнарның балаларыннан. Чөнки аларга һәрвакыт апалар әллә нинди карнавальный костюмнар тегәләр иде. То анда алар куян, ат, ниндидер әтәч. Ягъни кем киләчәген ничек күзаллый, шуның шул булып киенә. Бер елны аларны хәтта клоуннар итеп киендергәннәр иде. Ну, монда безнең әлегә бергә бер, чөнки клоун бүген ул мин. Ә алар фермерлар. Шуңа күрә ат урынына эшлиләр һәм бер-бер артлы куян шикелле бала табалар. Шундый кешеләр. 30 декабрь кичендә без күмәкләшеп, бөтен гаилә белән пельмень ясый идек. Сездә бар идеме андый традиция? Кул чабыгыз әле. Таныш. Ә мин гаиләдә иң кечесе. Иң кечесе. Шуңа күрә минем пельменнәр һәрвакыт иң уродский, теге гарип пельменнәр иде. Ну, анда бит гадәттә алар менә куна тактасында тезелешеп торалар. Анда иң идеальный теге оптималь размердагы шундый фигуралы бер-берсенә ошаган пельменнәр әнинекеләр. Алар Казан егетләре төркеме шикелле торалар. Аларның кырыенда теге итле пельменнәр, самый әтинекеләр, типа чисто Зөләйлә төркеме. Казан егетләре янында. Шундый пельменнәр иде бездә. Пельменнәрне ясаганнан соң инде салатлар ясау башлана бит инде. Һәм монда безнең әнинең шундый үзенең бер традициясе бар иде. Без апам белән ел саен аңардан бер үк претензия ишетә идек. Ул безгә әйтә иде: Елда шул подшуба белән зимний, ана күрше Мөршидә апаның кызлары әллә нинди яңача салатлар ясый дип әйтәләр иде. А по факту карасаң, анда ул Мөршидә апаның кызлары просто зимнийга кириешки өстәгәннәр и теге крабовыйны чипсылар белән уратып чыкканнар. Минем шуның белән шул бүгенгә бик зур рәхмәт. Динара Зиннатовага куллар чабыйк, бик яхшы хатирәләр булды. Дөрестән дә һәрберебез үзен таныгандыр, кемнәрдер безнең телевизор артында әлеге рецептларын да язып алгандыр бәлки. Салатны тагын ничек матуррак ясап булганын, әйме? Хәзер инде киләсе кунак белән таныштырасым килә. Ул да булса, Алабугадан, әйме? Алабугадан. Тумышы белән, чыгышы белән, КВН уйнап, аннары инде Мәскәүгә китеп, анда инде гомумән иҗат белән шөгыльләнеп, җырлап, актерлык курсларын үтеп, әйе, дубляж актеры булган инде шәхес биредә. Әйдәгез куллар чабып, сәлам әле Альберт Ибраһимов биредә. Әйдәле, әйдәле, әйдәле. Сөендер әле безне җырларың белән, сөендер әле матур тавышың белән. Чык әйдә сәхнәгә сөйләшеп алабыз. Исәнмесез, кадерле иптәшләр. Hey, сәлам! Сәлам! Бәйрәмнәр белән каждого. Әйбәт. Буду комбинировать татарско-русский. Бик әйбәт башлаган. Татарско-русский словарь я сегодня. Яхшы. Бәлки яңа ел котлавын бергә ясарбыз. Мин сөйләп барамын, ә син урысчага тәрҗемә итеп барасың. Ничек булыр икән? Ярый. Дубляж тавыш белән дип әйтәм. Дубляж тавышы белән. Менә шундый тавыш белән. Ярыймы? Ярый. Ярый. Окей, окей. Попробуем. Әйдәгез, әйдәгез. Ты по-татарски, я по-русски, правильно? Әйе. Давай. Да, да, да. Давай, что делаем? Мөхтәрәм. Мөхтәрә, че? Юк, әйдә мин бер җөмләне генә әйтәм, син тәрҗемә итәрсең. Мөхтәрәм милләттәшләр, якынлашып килүче Яңа ел бәйрәме белән сезне. Дамы и господа, я хочу сказать. Дело в том, что, знаете, когда появилась Вселенная, мы тогда думали: Господи, мы же вдвоем на сцене, и как быть вообще? Ну, то есть, да, да. Друзья, с Новым годом. Я дальше. Продолжаем. Да, да. Бу ел бик авыр ел булды. Этот год был очень, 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 очень тяжелым. Яңа юллар салдык менә. Говорит по-испански. Булды китте. Әйдә, әйдә, әйдә. Или Уф, ардым Авыр инде. булды. Әйдә алайсаң, просто икебез дә бер ситуациягә кертегез безне. Һәм без шул ситуация эчендә синең белән просто Итак, әңгәмә корырбыз. миниатюра в аптеке. Это что ли сейчас? Ну, что-то более серьезнее, да. Ладно, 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 давай, давай. Давай попробуем так. Әйдә. Әйдә. Нинди ситуация, пожалуйста, мөмкинме сездән ишетергә? Берәр турист? Турист. Турист, ал Яңа ел темасына. Очень скучно, очень скучно. Турист авылда. Во! О, Алекс, давай, Алекс, давай. Алекс, Мин танылган Алекс. Голливуд актерыдыр, Алекс. әйме? Әйе, мин сатучы, так. Әйдә, мин монда лифтта менә. Тәнзилә булырым мин, әйдә. Кем бар анда, йөри керми? Исәнмесез. Хәлләрегез ничек? Әйбәт кенә, кем сиңа әле? Син йөзең таныш инде, каядыр күргән бар. Кем малай, кемгә кайтасың син? Чәчләрем бигрәк матур, Фәрдиүс апа. Мин бу тавышны каядыр ишетеп үземне сыйпаганым бар иде инде. Мин Канададан кайттым менә бүген генә, хәзер генә өйгә. Бәй, син бит теге телевизордан күрсәтәләр сине. Әй, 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 шул, Шат шул. Мөхәммәтҗаннан, Әй, әй, кая анда, нидә. Нәрсә кирәк? Давай, нәрсә аласың? Миңа хәзер, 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 хәзер. Нәрсә бар? Нәрсә самый дорогой? Мин күчтәнәч өйгә. Иң кыйммәтле дорогой Иң күчтәнәч кыйммәтле. фисташка бар. Фисташка. Фисташка импортный. Американский? О, ты что, ты что? Ты что, каян белим мин аны? Попробовать можно. Бар американский, бар мишәрский. Менә мишәрскийның яртысының эче буш. Ну, суырып утырырга бара. Понял, понял. Ладно, мне Бородинский и охоту крепко. Бәтәк Илдус син менә бу. Самый конечно! О, рәхмәт, братан. Кайф, кайф. Ау, ау. Калдырам сине. Кайсы микрофон уңайлы? Бусымы? Бусыдыр. Әйдә, бусы вообще без разницы. Ай, мин шундый скрытый агрессор. Собственно. Собственно. Җәмәгать каршы алыйк әле Альберт Ибраһимов сезнең өчен. Рәхим итегез. Дуслар, тагын бер кат исәнмесез, хәерле кич. Менә болай итим әле. Вот те раз 2 часа здесь уже по-татарски говорю. Дуслар, минем, сейчас скажу, ике, чё, чё, чё? 21 ноябрьдә җыр чыкты. Рәхмәт, рәхмәт бик зур. Төтен дип атала. Бүген аның дебюты менә монда Казан стендап сценасында булыр. Уф! Есть такая песня «Всем счастья», и мы ее решили спеть на татарском. Вот. Да, спасибо. Друзья, если я вдруг забуду слова, әгәр дә мин сүзләремне әз генә онытсам, зинһар өчен зинһар итегез, гафу итегез. Киттекме? Кая киттек? Ладно, поехали, друзья. Мунча якканда мунча почмагына бастырып куярга әйбәт икән. Мунча миченең янганын әйтеп торырга. Төтен, төтен дип әйтәне. Соң бу болай да төтен бит инде. Булырсың төтен, гөмбә суыннан төтен булалар димени сиңа? Тагын бер кат, дуслар. Бәхет түләрмен көлеп сатуатабыз, эй барыбыз китер, дип күңел ачабыз. Бәхет түләрмен шалып сатуатабыз, бүген син күрерсең. Төтен. Эй! Төтен. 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 Томан сыман без төтен. Бергәләп. Томан сыман без төтен. Оу! Томан сыман без төтен. Тагын бер кат, дуслар. Бәхет түләрмен дип күңел ачабыз, эй барыбыз китер, дип күңел ачабыз. Бәхет түләрмен шалып сатуатабыз, бүген син күрерсең. Төтен. Төтен. Дуслар, яңа еллар белән сезне! Төтен. Үзегезгә алкышлар тагын бер кат. Төтен. Оу, рәхмәт бик зур, главная роль төтен. Спасибо. Шулай сөйләшәм, сөйләшсәм ярыймы? Ярар, Теге яр, ярый. Әкрен генә теге татар теленә кереп, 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 аннары соң йөзәм. Без сине батырачакбыз, нинди йөзү монда. Сөйлә әле, менә актер дубляжа дидең. Әйе. Син кайсы артистларны, актерларны дубляжлыйсың? Джаред Лето бар бит әле. Чынлап. Чынлап. Только, Син үзең дә Джаред Лето бит инде, име? Бер караганда. Шул, бардыр, бер, әз генә пш, чәчләр китте, китте. Ни, Сиңа да илледән артыкмы? Әйе. В рамках вечернего Урганта был шундый проект, Чао дип атала торган. Әйе, анда. Әйе, Күрдем бугай мин аны. Әйе, әйе. И Яңа елга каршы бер ел элек. Дер. Дер. Әйе. Ди шул дип әйтик. Әйе, әйе, Беренчедән, әйе. Иван Ургант ул бит инде иноагент бугай. Әйе. Аны кисеп атырбыз без. О, юк инде, кисеп атмагыз. Кисеп атмагыз. Аса, мактанырга әйбер калмады бит дигән. Рамиль Агдеевны кисеп атыгыз лучше. Яңа ел. Әйе, яңа Чын, ел. име? Яңа ел бит инде. Яңа ел, әйе. Син яңа елга Казанга килдең. Нәмәгә? Соң, нәрсә дип килмәскә? Беренчедән, ул минем туган як. И матур тел, и туган тел. Юк, туган як һәм тел турында сөйлисең, име син? Бу беренче. Беренчедән. Хәер, теге последовательный булык, әйме? Икенчедән, минем иптәш Рамиль Агдеев мине чакырды. Мин ул чакыруны башта ачтым. Укыдым. Син шулай итеп смс-клар Әйе, шулай әйе, ачасың. әйе, әйе, әйе. Подписался, он телеграфировал телеграмма буенча, ул әйттем, киләм дип. Менә килдем. Өченчесендән өчесендән, өчесендән монда Калдырабыз инде, калдырабыз. Ә, Утырыша. Әйе. Кисерсез потом. Бик яхшы публика, Яңа ел Татарстанда бик рәхәт ул. А, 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 кара, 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 Маргунов белән Вицин чыкты дигәндә. Никулин генә җитми барга име? Син барып карамыйсыңмы соң? Беренче миниатюра безнең малай шигырьләр өйрәнгән, үзе язган һәм әтисенә, Кыш бабайга сөйләр алдыннан әтисенә сөйли шуны. Я, улым, нинди шигырьләр? Менә беренчесен тыңлап кара, әти. Ага. Гимаева җылый үкереп, ирем әҗәткә батты дип. Чү, Ләйсән, җылама, айфонга төшер реклама. Ну, такая. Җыр бар тагын, кара. Чакыр гына мине, чыгам зур юлларга. Кайда да килеп җырлыйм, где-то бер ярты елдан. Монсы, монсы шәп, шәп. Теге выразительныйрак, яме? Хәзер, ха, менә. Иртәнге таң нурыннан уянды фахишәләр. Безгә бит әле кичкә генә дип, дальше йоклап киттеләр. Улым, юк инде. Бу бит алдау, мин Юк инде. беләм. Дөрес. Кара. Тагын мондый бар. Безнең ГАИ бигрәк тату рәис белән. Менә рәис карап тора тәрәзәдән. ГАИ иртә саен чыгып хезмәт итә. Рәис фото ясый, Инстаграмга кертә. Шундыйлар. Душераздирающий. И менә ахыргысы, әти. Тямай дип язып куйдым. Яңа өйгән тирескә. Таптамагыз һич ярамый, анда кыярлар үсә. Вот! Монсын сөйләрсең, яме? Авылга, авылга. На-на-на, авылга, авылга, авылга. Бергә, бергә! Хей! Бергә, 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 бергә. Муз, тагын бер миниатюра алып килдек сезгә, кичә генә язып. Хәзер бит инде төрмәгә күп блогерларны утырта башладылар, һәм аңлап булмый даже, ул төрмәме или TikTok хаусмы. Күз алдыгызга китерегез, тагын бер шундый блогерны төрмәгә утыртканнар. О, сәлам, нәрсә өчен утырттылар? Блогер? Ну, все мы тут блогеры. Нәрсә төшерәсең? Курслар сатам. О, курслар бездә почетта. Гафур лайк. Теләсә нәрсәгә лайклар куйдым. Денис репост. Репостить иттем. Киккере, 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 р. Ярый. Әйдә, может, сиңа ни, татушка бәрәбез, наколка. Нәрсә О, телисең? Әйдә. Кара, монда, монда, теге сиплый, офикл. И монда теге зәңгәр галочка кирәк миңа. Юк, әйдә бүтән нәрсә. Ярар, монда home тогда. Юк инде, ансы да модада түгел уже. Ярар, монда алга. О, монысы шәп, да. Эй, мин бит үзем дә, кара, бөтен тәнгә менә тән буенча Татарстан картасын набивать иттем үземә. Ого. Ага. А монда Кукмор янында нинди нокта? Тимә, ул бит родинка. Мин анда тудым. Үберим, ерак шул. Телең җитми. Монда кара, монда бит безнекеләрдә әллә нигә бер кергәли, бер көнне Ринат Рахматуллин керде. Прям машинада, прям камерага. Шул көнне Буада тоттылар аннары. Менә ха күрше камерада утыра. Прикинь, беренче кеше кем шатлана монда интернет юк икәненә. Молодец инде ул. Монда иртәрәк тә чыгып була да. Менә бер көнне Илгиз чыгып китте иртәрәк. Удо? Юк, Удо түгел, бартер. Төрмә начальнигының, төрмә начальнигының кибете бар, шунда реклама төшерде дә чыкты. Evet. Ха, тукта әле, монда малява килде. Әни, мин начар хәлгә эләктем, 100 мең җиб, тагын черепны взломали. Яра, кара. Монда бит әле сораулар бар. Ул сорауларга мөһим менә җавап бирә белергә кирәк, обязательно. Кара, мәсәлән, менә мондый сорау бар. Тора ике штатив име? Берсендә iPhone, берсендә Android камерасы. Кайсына үзең төшәсең, кайсына әниеңне төшерәсең? Белмим даже. Беләсеңме, ничек җавап бирергә кирәк? Сразу авторитет буласың, кара. iPhone-га әнине төшерәм, үзем репост ясыйм. Всё, аңладым. Аннары тагын менә мондый бар. Вилка в глаз или минус 1000 подписчик. Ха, тукта, шалтыраталар әле миңа. Алло. Алло, исәнмесез, Сбербанк, картагызның, икенче ягындагы 3 санын әйтегез Так, әле, пожалуйста. Валера, син бит миңа эләктең. Туктап торыгыз әле, пожалуйста. Нәрсә, мин түгел ул? Әйе, мин бит сине тавышыңнан таныйм. Язып куй инде минем номерны. Пип, пип, пип. Беләсеңме кем ул? Кем ул? Фаил Дикпик. Күргәнем бар каядыр аны. Йөзе танышмыни? Юк, йөзе таныш түгел. Кара, может, не апероль эчерсең? Апероль бар. О, апероль. Чефир бит бу. Инде сиңа куям монда төрмәдә апероль бирәләр дә. Не, әйдә киттек, все. Побег оештырабыз, побег. А тотсалар? Пранк дип әйтәбез. Шәһәрдән таярга, авылга, авылга, тынычлык табырга, авылга, авылга. Рәхмәт, дуслар, сезнең каршыгызда эссе төркеме иде. Бәхетле булыгыз яңа еллар белән. Рәхмәт! Илья Муромец бара үзенең әйберендә, атында. Һәм аның каршында таш. Ташта язылган. Сулга барсаң, атыңны югалтасың дигән. Уңга барсаң, үзең югаласың дигән, үзең үләсең. Ә турга барсаң, ташка бәреләсең. Карале, нинди? Үтерә инде, үтерә. Хәзер инде киләсе кунак белән таныштырасы килә сезне. Ул да булса Айваз Садыров. Айваз Садыров ул да безнең инде кемнәрдер күбесе җыр алып килде, әмма музыкаль бүләкләр алып килде. Ул монда инде таяну ноктасын алып килде. Дебатлар дип әйтергә кирәктер. Әмма фикерләр бәрелешен, шуңа күрә чакырырга мөмкин микән сезне сәхнәгә? Әйдәгез, рәхим итегез, куллар чабабыз. Айваз Садыров. Бөтен кеше монда үзенең шөгыльләнгән шөгылен яисә берәр күчтәнәчен алып килә. Кемдер җыр, мин инде эштән килдем, шуңа күрә эшне монда алып килергә булдым. Таяну ноктасының махсус чыгарылышы, шуңа күрә кирәк миңа ким дигәндә ике катнашучы, ике фикер каршылыгына бар андыйлар. Фикер каршылыгына бер-берсенә фикер каршылыгын куючы. Шуңа күрә чыгыгыз әле, иптәшләр. Әйдәгез, Владислав Шонский. Сәлам, сәлам, дуслар! Булар фикер каршылыгына түгел монда, берсе керәшен, берсе мишәр, монда тегеләй дә болай да каршылык булачак. Мин китәм, сәхнә сезнеке, алкышлар. Башлыйбыз. Мин керәшен түгел. Ул керәшен түгел. Таяну ноктасы башланды. Ярар. Хәерле кич, Бог вам төн. судья, әйдәгез. Башлыйбызмы? Әйдәгез. Хәерле кич, хәерле төн, хөрмәтле телевизор караучылар. ТНВ каналында Таяну ноктасының махсус чыгарылышы һәм без ике катнашучыны бүген биредә сәламлибез. Сакаллы һәм сакаллы катнашучыларыбыз. Бүген безнең тема интернет һәм телевидение. Димәк, ике катнашучы безнең әлеге темаларның кайсысы яхшы икәнлеген төрле аргументлар белән хупларга тиеш. Безнең Владислав иптәшкә интернет, ә инде Илнурга телевидение. Димәк, әйдәгез, берәр, иң беренче чиратта берәр яхшылыгын, берәр яхшы уңай сыйфатын санап күрсәтегез үзегезгә сайланган темаларның. Интернет, Владислав. Интернет ТНВ тоткан җирдә бөтен җирдә тота. Аның шуның плюсы бар. Так. Телевидениенең нинди плюсы бар? Телевидениенең бер плюсы, аны бит авылда да карарга була. Ә синең интернетың анда тотмый, егет. Аңлыйсыңмы син, юкмы? Айвазны әбиләр карамыйча йокларга китми бит. Дөрес, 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 дөрес. Владислав, өстәп нәрсә әйтә аласың? Интернетның нинди уңайлыклары бар? Интернетның нинди уңайлыклары бар? Юк, Бетте. юк, уңайлыгы юк. Телевизор, Менә мин телевизор. шулай дим. Мин телевизор карарга яратам. Яхшы, интернетның тискәре ягы бармы синеңчә? Тискәре ягы. Е хәрефе. Тискәре ягы. Е Дж, Е Дж, Е Дж. Е Дж булса, интернетның вообще смыслы юк. Дөрес бит? Безнең алда тотмый. Литай булмаса, все бетте, баш. Телевидениенең нинди тискәре ягы бар? Телевидениенең нинди тискәре ягы? Во-первых, менә безнең авылда телевизор күтле, авыр, ташып йөрергә бер бүлмәдән икенче бүлмәгә, ул бер тискәресе, башлап җибәрәбез. Икенчесе, менә тотмый икән, мине бөтен туганнар чыгарып җибәрә, мин каланча урында басып торам менә шулай, антенна тотсын өчен. Синең буең буенча Әйе, әйе, компьютер әйе. әйбәт, Әйе, әйбәт. шуңа күрә, әйе. Ә интернет булса, мин вообще куркыр идем. Нәрсә булыр мин беләм вообще, мин аны Яхшы егетләр, интернет Интернетның Так. тискәре яклары бар, алар безнең 5G аша баш миенә керәләр. Әйе, әйе, телевизорда күрсәтәләр аны, дөрес әйтә ул, әйе. Ну, бу Айвазның, мин әйтәм, бер тыгылмаган тишеге дә юк. Әйтәсең бармы инде, татар радиосы дисеңме, тәртип радиосы дисеңме? Таяну ноктасы юк кешенең, таяну ноктасы. Фикрет, син нәрсә дисең? Нәрсә дим инде? Рузилә Хәйретдинова тагы җырлый микән бүген? Ноктасы тапшыруы ТНВ каналы дәвам итә. Һәм инде Исәнмесез. һәм инде тикмәгә генә Раз, раз. безнең бәлеш һәм гәвәдә килеп чыкмады, чөнки әлеге ризыкларны яратучы ике иптәш биредә. Мин бәлеш. Әй, гөбәдия. Мин бәлеш инде, мин күреп тора. Әйдә. Бәлеш, гөбәдия. Гөбәдиянең уңай сыйфатлары, брат. Гөбәдия белән чәй эчәргә була. Тамак ачканда ашарга була. Икесе бергә. Бу юмористик тапшырумы? Искә төшерегез әле. Кулинар тапшырумы? Бәлеш. Малай, менә менә итне турап салалар, менә вак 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 менә. Менә бәрәңгене турап салалар, вак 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 менә шуны суган, ни менә камырга тәмле генә менә ничек инде итсез ашау булсын, шуңа күрә ит, конечно, ит. Юк, итне алып атасың, сразу гөбәдиягә әйләнә. Любой бәлешнең итен алып Гөбәдиягә атасың. әйләнә, гөбәдиягә әйләнә. Дөрес сөйләргә өйрән. Так. Булды, дожили, әлмәтләр өйрәтә Артур, сөйләшергә. Артур, әйдә болай, бәлешнең тискәре ягы. Бәлешнеңме? Бармы? Симертә. Так, синең бәлеш ашаган юк алайса. Юк, синең дә. Мин бәлеш ашаган бар, шуңа күрә мин. Галимнәр раславынча, гөбәдиядә бар дөге, ә дөгедә күбрәк калорияләр. Өстәвенә гөбәдиядә бар изюм. Ну, кем изюм ашый инде, әйтегез әле миңа. Мин ашыйм. Ну, менә шуңа күрә син шундый. Ашыкма син, ашыкма. Мине әгәр дә ваннага кертсәң, суга салып куйсаң, мин бүртәм. Артур, Артур, гөбәдия күбрәк нинди мәҗлесләргә хас, нинди мәҗлесләрнең күрке ул? Менә туйдан алып ашка кадәр. Любой бәйрәмгә туры Палитра килә. зур. Зур аның, зур, разгон зур анда. Любой бәйрәмгә туры килә. Мәсәлән, бала өйләнә, мәсәлән, гөбәдия, любой Бәлеш вакыт. мәҗәй. Бәлеш ашысы килә минем. Но гөбәдия әйбәтрәк бу очракта. Үзбәкстан якларына барасың, пожалуйста, гөбәдиягә әзрәк кенә ит өстәп җибәрәсең, менә дигән плов. Камырын алып. Кирәк түгел, камырда бирелә сразу. Гөбәдия нинди мәҗлесләргә хас? Бәлеш, бәлки. Бәлеш, бәлеш, бәлеш. Сиңа карагач һаман бәлешне онытып җибәрәм. Ну, менә кара, бәлешне менә бала туса да куялар, кешенең кыргы булса да бәлеш куялар. Менә ул ни кебек, намаз кебек, менә кеше туганнан бирле, аны соңгы көненә кадәр аны озатып бара. Һәм азактан, әйдәгез бер слоган. Гөбәдиянең слоганы ничек яңгырар иде? Гөбәдия. Ашагыз гөбәдия. Булырсыз һәр вакытта да гөбәдия. Ашамасаң гөбәдия, үтмәс сиңа бәлеш тә. Шуңа аша гөбәдия. Гөбәдия номер 1. Бедә-дә-дә. Син Ринат Галиәскәрнең шигырен укып бирдең ахрысы. Ха, урлыячак. Бәлеш слоганы. Бәлеш, ашаганда уф ит, ату була телең пеш. Рәхмәт. Ике фикер, ике фәлсәфә һәм ике халәт. Өйләнгән егет һәм өйләнмәгән егет. Динара, син сайлый аласың, кайсысы сиңа хуш бу очракта? Өйләнгән егетме, өйләнмәгән егетме? Өйләнгән егет, Өйләнгән, әлбәттә. димәк, өйләнмәгән егет өчен җавап бирәчәк безнең автоматик рәвештә Булат. Булат, өйләнмәгән егет уңай яклары. Ирек. Свобода. Так. Freedom. Либера, серфинг. Все. Син безнең тапшыруның кагыйдәләрен аңладыңмы сиңа? Да. Өйләнгән егет. Ирек, все, тагын нәрсә инде. Свобода. Сүндер. Мин өйләнгән кеше, миңа свобода җитми. Өйләнгән егетләрнең, былай дип сорыйм әле, өйләнгән егетләрнең уңай ягы бармы? Һәрвакыт ашарына бар, если повезет, әгәр дә яхшы хатын эләксә. Так. Аннан соң, носкилары дөрес ягы белән юылган. Чөнки ир-атларның шундый гадәте бар, алар носкиларын стиралкага ыргытканда дөрес ягы белән ыргытмыйлар. Представь себе, күз алдыңа китер бар. Әйе. Шуңа күрә һәрвакыт носкилар чиста. Аннан соң инде тагын нәрсә? Һәм күңелле тормыш, эмоцияләр, яңа нейрочелтәрләр һәрвакыт башта барлыкка килә. Так, әйбәт, һәрвакыт тонуста дип әйтәсең кирәк. Яхшы, яхшы, бик әйбәт. Ә инде хәзер безнең тапшыруның икенче раунды, ул да булса, бер-берегезнең темаларының уңайсыз якларын санап китү. Өйләнгән егетләрнең уңайсыз яклары бармы? Өйләнмәгән или өйләнгән? Өйләнгән егетләрнең. Уңайсызлары? Ну, монда Юк, өйләнгәннәрнең Бер уңайсызлары фикер бардыр. белән, ну, миңа бер передача кирәк, наверное. Все-таки мин өйләнгән, уңайсыз яклары күбрәк. Акча кайтарырга кирәк. Так. Икенче кызлар белән сөйләшергә ярамый. Так. Өйгә кайтырга кирәк. Балалар белән уйнарга кирәк. Балаларны воспитывать итәргә кирәк. Монда бөтен җөмлә ахырында кирәк дип кенә дәвам итәргә кирәк, әйме? Ул татарча аңламый, нормально. Анда превентивные меры использовали. Уңайсыз яклары. Ну, хатын-кыз тоже бик яхшы пешерми ашарга. Так. Син татарча, хатын татарча аңламый дигәч тә бигрәк кызып киттең. Өйләнмәгән егетләрнең тискәре яклары. Әйткәнемчә, кайчакта сосы ис килергә мөмкин. Ну, сезнең юк, что ли, андый танышларыгыз? Менә кемнәндер менә ерактан ук ис килә, һәм син уйлыйсың, ну, бу точно өйләнмәгән. Ну, хатыны не допустила бы, чтобы аңардан шундый ис килде. Менә, мин айтишник белән яшәсәм дә, барысы да яхшы. Ярым комментарий, комментарий. Мөмкин, әлбәттә. Исле кеше бит ул не өйләнмәгән, ә аерылган кеше. Алай да булгалый, әйе. Аннан соң тагын өйләнмәгән егетләрнең нинди минуслары бар? Алар стрессы неустойчивый, чөнки аларга кычкырып торучы, төзәтеп торучы кешеләре юк. Һәм гомумән тормышка яраклы кешеләр түгел, дип уйлыйм мин. Всё, шуның Менә белән хәзер шушы ике якны да дөресләп, икенче халәткә күчерер өчен бер-бер хәл кылырга кирәк дип саныйм мин. Шуңа күрә өйләнмәгән егетне өйләндерер өчен нәрсә эшләргә кирәк? Бер нәрсә дә кирәкми. Өйләнмәсен. Шулай гына калсын. Шулай гына, нормально бит, нормально общались. Я башларга тагын аны. Өйләнеп, ике бала үстерүче әти әйтә моны. Өйләнгән егетне аерыр өчен? Өйләнмәгән халәткә кайтарыр өчен нәрсә эшләргә була? Носкиларыңны җүнләп, стиралкага ыргытсаң буламы, юкмы дип көн саен башына тукып тору. Һәм шуннан соң ул Шуннан соң ул теге халәткә кайтачак. Рәхмәт! Шуның белән таяну ноктасы тәмам. Онытмагыз, таяну ноктасы һәрвакыт бар. Каршы алыйк биредә Алтын Барс премиясе лауреаты Рамил Закиров. Каршы алыйк. Вау, ничек яраталар мине монда. Рәхмәт. Amazing. Гомерләр үтә. Шулай яшьлегем дә килә. Яңа еллар белән! Ялкынлы мәхәббәт хисләре, шатлыклы иртәләр, кичләре, яшьлекнең тылсымлы язлары, йокысыз аттырган таңнары. Гомерләр үтә, ай-ай, бәхет көтә, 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 шулай ай йөрәкнең дәртле ярсуы. Гомерләр үтә, ай-ай, бәхет көтә, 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 шулай яшьлегем дә килә каласы. Әйтәсең бармы? Ай, булдыра, мин әйтәм. Конечно, үзебезнең малай бит ул, Зәйнеке бит ул. Бигеш малае. Давай, давай, апай, апай, хоп, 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 хопа, хопа. Утта, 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 утта. Канатлы яшьлекнең Кара әле, ничек ябыгырга? Мин белмим. Миңа кара да әйт инде, мин беләмме соң? Әйдә икебез дә 1 январьдан менә ябыгабыз дигән сүз куябыз. Мин беләсеңме, мин үземә күпме тапкыр куйдым инде ул сүзне. Ну, кеше алдында әйтсәң, миллионлаган халык карый безне. И миллионлаган халыкны алдыйммы мин? Син ул алдый торган кеше, кстати. Юк, мин үз-үземә күпме сүз бирдем инде ябыгам дип, әй бит. Но мин менә бер ысул таптым. Короче, әгәр дә ябыгасыгыз килә икән, просто уйламагыз аның турында и все. Теләсә нәрсә ашагыз, теләсә нәрсә эчегез, но просто уйламагыз ябыгырга кирәк дип. Уйлаган саен килограмм ябыша, име? Әйе, уйлаган саен килограмм ябышмый. Син просто симергәнеңне белми башлыйсың, и все. Все, шул гына. Син бит инде бөтен яктан да менә машиналы, фатирлы, хатынлы, балалы, бизнеслы, стендапер да, әллә нәрсә, ни эшләмәгән эшең калмады инде. Әйе, эзләнәм шул, эзләнәм. Юк, дөресен генә әйткәндә, мин тормышымда шундый девиз алдым. Яңалык кертергә кирәк үзеңнең тормышыңа, яңалыктан курыкмаска кирәк. Нәрсә эшлисең килә, шуны эшләргә кирәк. Яңа ел белән, дусларым! Рәхмәт сезгә барыгызга да, уңышлар яңа 2024. Сайлагыз, сайлагыз Рамил Закировны, Рамил Закировны президентлыкка, рәислеккә. Юк, ул алдый. Таба дәвам итәбез. Киләсе шаяртучы кызны чакырасы килә бирегә. Шулай ук менә Шот Мөхәммәтҗан гомумән проектында катнашырга тиеш ул. Менә әлеге проект как будто аның өчен төзелгән дә ул. Хәзер кыскача гына тарихын сөйлим. Ул инде менә мәктәпне бетергән, шулай әйме теге зур-зур теге чегәннәрский сумкаларын җыйган, киемнәрен җыйган да чыгып киткән шәһәргә, Казанга. Әйе, теге ишек алдында туктап, теге сыерларның башларын сыйпап, тавыклар белән саубуллашып, белмим инде теге кәҗәләрен, кәҗәләрен сыйпап шайтырып чыгып киткән юлга. Әй, килгән Казанга һәм инде туп-туры урнашкан Татфакка. Ну, потому что былай иттереп саубуллашсаң, туп-туры шунда гына барасың, по идее. Әйе, да, юк, аны икенче елда булган булыр иде, аграрныйга име, ләкин аграрныйга аның өчен сарыкларны сыйпарга түгел, суярга кирәк, һәм алып килергә кирәк үзең белән. Ул инде бик көчле харизмалы, бик көчле мәзәкләр белән һәрвакыт ул безне сөендерә. Әйдәгез әле матур иттереп каршы алыйк Зилә Дәрҗеманова. Дуслар белән җыелышып квестка барырга булдык. Менә кем квестка барганы бар? Кул чабыгыз әле. Ну, кыскасы квест, син киләсең ана нәрсәләр башыңны ватасың, нәрсәләр эшлисең. Менә минемчә, менә квестны менә уйлап табучылар ул җәйләрен авылда әби белән үткәрүче кешеләр. Менә чөнки үзегез карагыз, охшаш яклары бик күп. Менә сине әллә кая җәһәннәм тишегенә килеп ыргыталар. Шунда син телефоннарыңны алалар һәм менә кот очыргыч әйберләр дә күп бит. Менә белмим ничек сезнең, ә минем әбинең төн уртасында кинәт кык дип итеп китүе минем. Чем тебе не триггер? Ну, менә, ә, исерек килеш балта күтәреп чапкан бабай, ну, нәкъ менә бит инде, а-а-а, нәкъ шуларны квестлар просто урлаганнар да куйганнар бит инде менә. Һәм мин белмим, менә квест вакытында дуслык дигән әйбер ул гомумән юкка чыга. Менә син киләсең, алар инде, все, без киләбез анда. Без менә күз алдына китерегез, куркытыр өчен, менә мин 5000 түләп килә шунда. Әйтик, все, давай, заряжен, бөтенесе килә. Һәм все килә аннары. Нигә без монда килдек? Безне куркыталар. Уф, әни, менә телефонда юк бит ичмасам. Һәм берәр инде кинәт куркыныч әйбер була башлады. Син аны почмактан нидер посып, нидер задание эшлисең, монда бөтенләй бер тузан да берәр дә күренми, тегеләр. Бу это место прокляли. Аннары берәр инде кинәт куркыныч әйбер булса, а, пожалуйста, все, прекращаем, прекращаем дип камерага кул болгый башлыйлар. Мин әйтәм, менә нигә инде ужаслардан курыккан кеше квестларга бара. Ул то же самое, как мин коннар, коннан куркам, но малай үгез суйганда менә башын тотып торучы мин инде. Әллә кул чаптыгыз. Рәхмәт бик зур, дуслар, минем шул. Белмим, гомумән, миңа яңа ел кәефе тудыру өчен менә болай кирәк. Мин кабызам анда, теге ирония судьбыдагы җыр, автобуста барам, монда 35 сумга, һәм минем уже все яңа ел кәефе. Менә болай, шуңа күрә яңа елны Безнең дә тамашачыларга менә болай иттерәле, кәефләрен Менә. күтәрәле. Дуслар, әпсен төпсен яңа ел кәефе барлыкка килсен. Безнең инде урыс басым ясап әйтим әле, безнең урыс комигы, ләкин ләкин кайбер татарларга караганда да теле дә һәм инде безнең гореф-гадәтләрнең белүе дә яхшырак. Әйдәгез, каршы алабыз Яр Чаллы егете Владислав Шунский. Эй, дуслар, чынлап та мин Владислав, мин урыс егете, мин татар телен өйрәнгән кеше, чөнки мин 10 ел буе авылда тордым. Татар авылында. Менә минем авылым Англиядә булса иде, име? You know what I mean. Мин Яр Чаллы шәһәреннән, Яр Чаллы бик сәер шәһәр, хәзер аңлатып китәм. Яр Чаллы аэропорты Нижнекамскида урнашкан. Яр Чаллы ГЭСы Нижнекамский ГЭС дип атала. Нижнекамск нефтехим Нижнекамскида, әйсе Чаллыда. Менә шундый шәһәрдән. Әйткәнемчә, мин авыл егете. Мин авылда үскән һәм инде авылга шәһәр кызлары кайтканда без аңа бернинди һөнәр өйрәтеп китә дирек. Һәм инде кайта бер җәйне безгә Маша. Маша, без аны сыер савырга өйрәттек. Алар, кстати, тезкалар. Һәм инде беләсезме, хәзер Машка име Мерседеста йөри. Менә дигән массажистка. Шәп иттереп массажны ясый менә. Шәп! Мин инде татарлар артыннан бик күп күзәтәм, һәм инде минемчә татарлар бик ошарга яраталар. Аларның гомумән бәйрәмнәре дә ош дип атала. Ну, күз алдыгызга китерегез, киләсез ошка им, анда гөбәдия, бәлеш, манты, чәкчәк, бал, печенье, аларның әбиләренең җидесе. Алар, ой, токмачыгыз тәмле булды! Карале, Зифа, мондый тәмле токмачны ничек бастыгыз? Ну, хаким белә инде. Алайса ашап калырга кирәк, алайса ашап калырга кирәк, да, да, да. Бәләкәй вакытта һәрбер кешенең дусты бар. Ул сиңа кунакка килә һәм синең компьютер уйнаганын карап тора. Чөнки аның компьютеры юк. Мин аны компьютерный кукол дип атыйм. Әле үскәч бит ул үзгәрми. Синең белән клубка бара, аның акчасы юк, ул синең эчкәнен карап тора. Кызлар белән бигәнен карап тора. Туйда ул свидетель. Кредит алганда ул поручитель. Сине кыйнаганда тоже карап тора, падла. Татарлар барлык мәҗлесләрне җыр белән бетерә. Һәм инде беләсезме, мин дә үземнең чыгышымны җыр белән бетерәсе килә. Яшьләргә актуаль җыр. Кояшка үрелеп торалар егетләр. Әби, сәлам! Владислав Шунский, рәхмәт һәм спасибо. Татар телендә юморны ничек төзисең? Башта бәлки урысча чыгадыр синең текстың, ә син тәрҗемә итәсеңдер. Юк, мин татар авылында үстем, шуның өчен мин русча уйламыйм, мин татар телендә уйлыйм һәм инде ничек мәзәкләрне уйлап чыгарам. Мин просто үземнең тормышымнан хәлләремне сөйлим. Мин инде урыс буларак мине инде татар авылында мыскыл иттеләр, шуның өчен мәзәкләр минем җитәрлек. Үпкәләдеңме син? Үпкәләдеңме син үзең авылдашларыңа? Юк, үпкәләмим. Просто бер-ике өйне яндырдым, кайтып киткәндә. И булды. Нинди яхшы кеше безнең Владыбыз. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Сезгә рәхмәт, форсаттан файдаланып барыгызны да яңа еллар белән котлыйсым килә. Гомумән алганда минем иң яраткан көнем ул 1 гыйнвар көне. Чөнки ул көнне бер кешегә дә бер нәрсә дә миннән кирәк түгел. Ел дәверендә ат урынына эшлибез дә 1 январь көне ял итәбез. Бердән-бер көн. Сезгә дә Яхшы. бәхет телим, сәламәт булыгыз, исән Мин сау уйлаган булыгыз. идем. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә Күрешкәнчә килгәнегез өчен. Мин уйлаган идем, теге 1 гыйнварны яратам, чөнки 1 гыйнвар көнне миннән беркемгә бер әйбер кирәкми, иртән торам да уйный башлыйм. Күршеләр дә бер әйбер дә әйтми. Оят бит. Кызлар белән җыелып сөйләшеп утырган, ул бик кызыклы әкәмәт әйбер сөйләгән. Әйдә сөйләп җибәр. Ну, мондый ситуация күп хатын-кызда булганы бардыр инде, Ләйлә. Оят булса да сөйлим. Яр Чаллыда музыка көллиятендә укыганда, иртәнге 5тә торып, заводта эшләүчеләр белән бергә утырып, вахтада бара идем училищега мин. Һәм иртәнге 5тә күзне тырнап ачып, киенеп, ярым йоклаган килеш, киттем остановкага көртләрдән. Барам, баруы кыен инде менә, нәрсәдер комачаулаган кебек. И мине үтеп киткән кешеләр дә мәзәк итеп карыйлар миңа. Дим, нәрсә булды соң дип борылып караган идем. Мин барам, әйме, арттан кара елан булып колготки бара. Шулай иттереп мин чалбарны кигәнмен, эчендә колготки калган да, өстерәлеп, өстерәлеп, матур итеп кенә минем арттан колготки ияргән ди. Кызлар барса сине аңлыйдыр. Мин дә шундый хәлләр булганым бар. Берничә тапкыр колготки йөри шунда үз тормышы белән. Син барасың. Минем исемем Әдилә. Инде 4нче ел минем права алганыма. Һәм беләсезме, бу шундый кайф. Әле машина йөрткәнем юк, конечно, зато энергетикны бәрәм генә. Экзамен вакытында сцепление кайда икәнен оныттым. Аллага шөкер, әнием бар, ул миңа булышты. Права сата торган гаишникның номерын бирде. Дөресен әйткәндә, мин инде бөтен 9 класстан китеп, эшли торган эшләрне үземне сынап карадым. Мәсәлән, тырнаклар, керфекләр, кашлар, тату белән проституция гына калды. Ләкин әти бу һөнәрне нигәдер куркыныч ди, чөнки тату ул мәңгегә. Я не рассчитывала на это. Сейчас, секунду. Рәхмәт. Әдилә Шәехова булды бу. Ай-яй-яй. Илгиз хәтта чыгып китте, по-моему. Ну, да. Көтмәгән идек, әйме, көтмәгәннән, көтмәгәндә, көтмәгән кешедән, көтмәгән тавыш белән андый әйберләр сөйләү вообще сәер булды. Мин Яңа ел бәйрәмен яратмыйм. Күбәеп киттегез әле сез яратмаганнар. Чөнки бу мин 31-е бер генә бәйрәмне каршылый алам. Кышның бер ае үткәнен һәм тагын 2 ай гына калганына шатланам, шул гына. Менә бит нинди позитив комиклар безнең дуслар. Ярый әле алар безгә киләләр дә, безгә мондый матур-матур әкиятләр сөйлиләр. Рәхмәт сиңа. Адилә. Рәхмәт. Минем исемем Артур, дуслар. Миңа 31 яшь. Бер көнне миңа бер яшь кыз язды, аңа 18 яшь, если что. Миңа әйтә, флиртовать итә минем белән. Мин әйтәм, тынычлан. Безнең арабызда бер әйбер дә була алмый, чөнки мин синең өчен карт, мин әйтәм. Ул миңа әйтә, Артур, син карт түгел, син винтажный ди. Җәмәгать, беләсезме, винтажный минем өчен ул менә әби бабайның шкафы, шифонеры, име? Эчен ачасың, аннан айкос исе килә. Име? Мине шушы шифонер белән чагыштыралар, име? Мин хәтта Казан егетләренең чәчле вакытын хәтерлим. Бөдрә чәчле вакытларын хәтерлим аларның. Әйе, мин тормыш күргән кеше. Мин хәбир шулшы тормыш күргәч тә, җәмәгать, без инде күп әйберне беләбез. Мәсәлән, алкышлагыз әле, кемнәр хәтерли смс-каларда хәреф өчен түләгәнне? Әйе. Әйе, әйе, җәмәгать, без смс-ка хәреф өчен түли идек. 60 хәрефкә кадәр бер бәя, 60-тан соң икенче бәя. Шуңа күрә без сообщениеләрне максимально кыса идек. Бары шундый кызлар без пробелы язалар иде. Шушыны без пробел язып җибәрәләр, име? Әгәр дә сез шушы хәрефләрнең, шушы головоломканы чишәсең икән, ул кыз белән күрешкәннән соң аны чишендерәсең. Аның кагыйдәсе шундый иде. Аннан соң менә алкышлагыз әле, кемнәр менә телефонда 3 секунд кына сөйләшә иде. 3 секунды бушка иде аның. Хәтерлисезме? Эй, заманалар, ә. Шушы 3 секунд эчендә үзебезнең күңелдәге булган бөтен моң-зарны сөйләп бетерәек бит. Теге, мин бүген күрешәбез, киләм, яме? Кире шалтырата сиңа. Кая күрешәбез, хорошо, давай. Мин әзергә килеп чыгыйм. И мин белән күтеңә фотога төшереп җибәрәләр. Ну, примерно шулай эшләшәек инде. Әйе, бөтенесе аңлашыла, бөтенесе аңлашыла, я җәмәгать, име? Ә хәзер үзгәрде бөтен әйбер, име, җәмәгать? Әйе, миңа мин 1 гыйнвар көне туган кеше мин, дуслар, минем туган көн тиздән. Әйе, берничә сәгатьтән була. Миңа 32 тула, җәмәгать. Һәм мин үземнең туган көнне мин яратмыйм. Во-первых, ул бик кыска. 3 сәгать бара, потому что яңа елласы мин кирәк түгел. Икенче көнне сәгать 9-да, кичке 9-да гына кеше уяна, 3 сәгать нәрсәгә мин анда? Вообще кирәк түгел. И миңа яңа елда бүләк бирәләр, артумысы сиңа яңа елга и туган көнеңә сразу. Бер бүләк. Ә мин бүләкне алам да, рәхмәт, сине яңа ел белән дип тагын бүләк бирәм теңә. КПД 0 вообще. Беләсезме, мине туган көн белән котлыйлар. Чын-чынлап котлый. Әти, әни, име, абый, сеңел кешеләрем, якын кешеләрем һәм авылдагы алкашлар. Алар 1 гыйнвар көнне миңа якын итеп киләләр. Иртә таңнан иң беренчеләре шулар килә, Аллага шөкер. Ярый алкаш, әй, шулар бар әле. Мине котлап торучылар. Шуңа күрә дә якынлашып килүче, уже килеп җиткән яңа ел белән, ә мине туган көннәр белән. Рәхмәт! Яңа ел һәм туган көн белән сине. Әйе, чәкештереп куярга да булыр монда. Гөмбә суларын, гөмбә суларын, пожалуйста. Чакырасы килә хәзер сәхнәгә. Миңа калса инде аны бүләкләргә тиештер. Кыш бабай аны бүләкләргә тиештер, чөнки ул үзен бик яхшы тотты. Милләтебез өчен дә, телебез өчен дә бик күп тырышты. Монда Кыш бабай гына түгел, монда рәисебез дә аны махсус бүләкләргә тиештер дип саныйм мин. Әйдәгез әле бергәләшеп каршы алыйк. Рамил Агдиев! Һәрбер гаиләнең бар специально махсус бәйрәмнәр өчен өстәл, менә мондый. Кунаклар әзерәк булса, бер канатын гына ача ул. Әйеме? Шундый өстәл бармы сездә? Алкышлагыз. Мин, беләсезме, кайда утыра идем бәләкәй чакта? Старца. Бар бит ана шундый стена. Әйе. Мин утыра идем һәм диванда менә болай торып. Улым, ашарга чык. Ә нәрсә анда? Аш, бәлеш кайчан чыга, чакырырсыз. Өстәл истә һәм бик кызык биюләр. Ничек безнең әниләр бии башлый иде, теге әзрәк җылынгач башлана иде. Ярты сәгать болай бииләр. Аннан соң тагын бер хәрәкәт. Бер адым алга, бер адым артка. Алар бит әле үзләре генә бии белмиләр. Анда башлана. Нишләп утырасың? Әйдә биергә. Әйдә чыгас, әйдә чык, чык, әйдә биергә. Нишләп утырасың? Әйдә биибез, әйдә биибез. Монда апа, тимә аңа. Аңа бит инде 84 яшь. Карт инде ул. Бииләр рәхәтләнеп, әйме? Менә, һәм инде балалар. Балалар да ничек бииләр иде балалар? Менә болай торып. Чөнки кемдер олы ала да ике кулга һәм әйдә биибез. Мандариннары чыкканчы. Ну, хатын-кызлар бит инде бии в основном, әйме? Һәм инде һәрбер компаниядә бар иде бик текә бии торган бер мужик. Танцор диско, менә бу. Һәм короночка күт. Дуслар, нәрсә әйтәсем килә? Күңелле яшик, бергә булыйк, бердәм булыйк. Яңа ел белән! Ву! Бер тапкыр киттек КАМАЗ елкасына. Әни КАМАЗда эшли иде. Без апа белән Киттек КАМАЗ елкасына һәм безгә бүләк бирәләр. Без шул бүләкне карыйбыз Баллы бүләк инде ул. Әйе, баллы бүләк. Шул бүләкне карыйбыз, ә анда сникерс ята. Чып-чын сникерс. Без аны телевизордан гына күрдек. И менә ул, минем кулымда. Шундый менә. Якты хатирә. Әйе. Кара әле, сугышмадыгызмы шул сникер өчен? Юк, сугышлар аннан соң булды. Безгә бүләкләр бирәләр иде. Һәм минем апа ул үзенең бүләген тизрәк ашап бетерә иде. Мин дә шулай итә идем. Һәм инде менә монда сугыш башлана иде. Тормыш дигән урманда югалма ялгыш. Кил яныма якынрак, ал салмак сулыш. Әйе, җәйне сеңдер эшеңә, күңел аш бар көчеңә. Әй, каушама, бие, бу бит сиңа таныш. Күп уйлама, бигрәк җиңел бер рәхәтне тою. Курыкма, монда сездән, бездән башка беркем юк. Әйе, ә мин сине эзлимдер, күзләреңне күзлимдер. Аралардан югалма, монда бу кыю. Ау, авыр сине табу. Ау, өйгә кайтасыз. Ау, тирә кара урман. Ау, ау, а. Ә хәзер басабыз, биибез. Чу, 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 чу. Әйдә, әйдә. Бәйрәм, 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 бәйрәм. Суга сал китәр бар бер шуларым агып та. Бу юл кая илтә карамадым багып та. Алырмын бәлки дәрес һәм бар да булыр дөрес. Кадерле дуслар, барыгызны да якынлашучы Яңа ел белән котлыйбыз. Сәламәт булыгыз. Илләребез тыныч булсын, күкләребез аяз булсын, кайгы хәсрәтсез, мул тормышта яшәргә язсын. Бәхетле булыгыз, мул тормышта, рәхәттә яшәгез. Исәнлек, саулык, сәламәтлек сезгә. Зәй әбисеннән. Яңа ел белән! Әйдәгез. Туктагыз әле, тукта, мин салыйм әле. Әйдәгез әле. Йо, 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 йо. Ә мин сине эзлимдер, күзләреңне күзлимдер. Аралардан югалма, менә хәзер ярый. Ау, авыр сине табу. Ау, өйгә кайтам бергә. Тирә кара урман. Ау, ау, а. Биибез. Чу! Ә хәзер, дуслар, җырның иң сикерә торган урыны. Сез әзерме сикерергә? Әйдә! Киттек! 3, 4, сикерәбез! Чу, чу, чу! Әйдә! Безнең дуслар килә! Безнең дуслар! Әйдә, әйдә, әйдә! Яңа ел! Яңа ел! Яңа ел! Чу, чу! Яңа ел! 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 Әйдә! Ау! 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 Тирә кара урман. Ау! Әйдә! Ау! Авыр сине табу. Ау! Өйгә кайтамады. Ау! Тирә кара урман. Ау! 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 Алкышлар буларга барысына да! Шалт Мухаммадҗан, Илгиз Шәйхразиев! Якынлаша килүче яңа еллар белән сезне рәхәтләнеп көлеп яшәгез! Матур яшәгез! Без сезне яратабыз! Шалт Мухаммадҗан! Аждаһа елын каршы алганда нишләргә кирәк? Йөрергә. Очып, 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 очып. Менә шундый. Ниндидер острый ризык ашарга кирәк. Ут Ут чыгарыр. Бигрәк җиңел бу рәхәтне тою. Курыкма, монда сездән бездән башка беркем юк. Әгәр дә татарларның үз милли салаты булса, ул нинди салат булыр иде Яңа ел төнендә? Бәрәңге белән, ит белән һәм комырлы. Сез беләсез тәмен. Сине табу, ау, өйгә кайтамады, ау. Бу киләсе ел Аждаһа елы түгел бугай бит. Аждаһа елы. Чынлап? Чынлап. Алайса, барлык Кемгәдер 36 яшь тула, кемгәдер 24. Әгәр дә сезнең арада шундый кешеләр бар икән, сезнең ел барлык аждаһаларга менә бу тәмле мандарин. Амин. Мандарин, амин. Рифма. Сугасың китәр бер-бер шуларың агып. Менә Кар кызының карьерасы гомумән ничек үсә? Менә сез үзегезне 5 елдан соң кем итеп күзаллыйсыз? Ну, кар әби булам дип әйтәсе килми инде, конечно. Вообще мин кар кызы гына булып киенә алмыйм, киенә киенмим, бүтән персонажларга да әверелә алам. Рәхмәт бүген безгә килүегез өчен. Рәхмәт, яңа ел белән. Ура, ура! Сине эзлимдер, күзләреңдә күзлимдер, аралардан югалма монда бу кыю. Менә дәвам ит бу сүзләрне. На Деда Мороза надейся, а сам А сам Кыш бабай. Кайтамады, ау, тирә кара Менә яңа ел да узып китте, Фаил. Ничектер монсы булып калды бер төрле. Әйе. Шундый рәхәт булган әйеме. Рәхәтләнеп карадык, Көлештек, көлештек. җырладык. Әзрәк кенә гөмбә чәе дә эчтек. О, гөмбә чәйләре малай Эчелде. тәмле эчелде. Ул гөмбә чәйләре күпләрнең битләрен кызартты бүген. Чыгалар да сөйлиләр, чыгалар да җырлыйлар име. Барысы сәләтле, без генә синең белән. Юк, гомумән рәхәт булды. Җанлы булды. Чын чын тамашачы, чын эмоцияләр, чын җырлар, чын мәзәкләр. Берстән дә бер гаилә бәйрәме шикелле узып Ну, бер китте. караганда берничәсе килмәсә дә ярыйдыр инде. Әйе. Әйе, бәлки. Ни. Син миңа төрттерәсеңме хәзер? Синнән башларга кирәк, әлбәттә. А, да, да. Кая барасың хәзер? Парикмахерскийга барам. Ну, инде кырырга кирәк менә кырырга. Парикмахерский, парикмахерский, парикмахерскийга гына йөрим. Шундый тормыш.